Драма актеры, педагог, язучы, тәрҗемәче, Башкортстан АССРның атказанган артисты, ТССРның, РСФСРның һәм СССРның халык артисты Габдулла Рухулла улы Шамуков 1909 елның 11 декабрендә Сембер губернасының Буа өязе Әсән авылында дөньяга килә. Мәләкәс шәһәрендә 7 еллык мәктәпне бик яхшы билгеләренә тәмамлаганнан соң укуын Уфа сәнгать техникумында дәвам итә. 1952 елда Казан педагогика институтының тарих филология факультетін тәмамлый. Техникумны тәмамлаганнан соң 1930 елдан ул Башкорт академия драма театрында эшли башлый. Нақый Исәнбәтнең Портфель сатирик комедиясы буенча куелган спектакльдә беренче тапкыр сәхнәгә чыгудан соң 10 ярым ел эчендә шушы сәхнәдә 50дән артык роль башкара. Николай Гогольның Өйләнү пьесасы буенча куелган спектакльдә Подколесин, Әхмәт Фәйзинең Тукай романы буенча куелган спектакльдә Тукай һәм башка истә калырлык образлар иҗат итә. Артистлык хезмәтенең тәүге чорында башкарган Тукай роле аны иҗатын яңа баскычка күтәргән зур эше була. Актер Тукайның бай рухи дөньясын тулы итеп ачуга, әдипнең дөрестлек өчен карагырыкчылыкка һәм наданлыкка каршы көрәштә тәвәккәллеген оста яктыртуга ирешә. Шамуков Николай Погодинның мылтыклы кеше әсәре буенча куелган спектакльдә татар артистларыннан беренче булып Владимир Ильич Ленин образын сәхнәгә чыгара. Бу образны актер 1940 елда Башкорт театры сәхнәсендә, 47 елда татар театры сәхнәсендә тормышчан һәм шандырлык итеп гәүдәләндерә. Әгәр дә инде патша генераллары Россиядә эш башына алпавытларны, капиталистларны куятып катыласа, ул чагында ничек? Ул чагында сез ничек уйлыйсыз? Менә сез үзегез ничек уйлыйсыз? Ул чагында сугышабыз. Бүген сугышырга кирәк. Хәзер. Хәзер китәбез. Сез хөрмәтле иптәш, бәлки миңа ышанмый да торасыздыр. Кичерегез. Сезне борчыганым өчен гафу итегез. Сез нәрсә сөйлисез? Нинди гафу дигез? Чәйне сез иптәш әнә тигеннән өстән таба алырсыз. Анда өске катта безнең ашхана. Габдулла Шамуков 1946 елдан Галиәскәр Камал исемендәге Татар академия театры артисты. Казанга ул Башкортстанның атказанган артисты дәрәҗәсендә килә. Күп планлы актер булуы белән аерылып тора. Драматургияның төрле жанрларында эшли, образга керү остасы булып таныла. Сәнгатьчә сүрәтләү чараларыннан белеп һәм оста файдалана. Һәр роленең төгәл пластик сүрәтен гәүдәләндерү сәләтенә ия була. Татар академия театры сәхнәсендә милли, рус һәм дөнья драматургиясе әсәрләре буенча үзенчәлекле образлар галереясын тудыра. Карло Гальдониның «Ике хуҗаның хезмәтчесе» пьесасы буенча куелган спектакльдә Зирәк һәм Шук Труфальдино, Николай Гогольның «Ревизорында» авантюрист һәм буш куык Хлестаков, Александр Островскийның «Кичеккән мәхәббәтендә» гади һәм ичкерсез Дормидонт, Нақый Исәнбәтнең «Хуҗа Насретдинында» хәйләкәр һәм зирәк Насретдин, Зифада куркак һәм аумакай Балтаев, Кәрим Тинчуринның «Җилкәнсезләрендә» тәкәббер һәм түбән җанлы Нуретдин образларын җанлы һәм тормышчан итеп гәүдәләндерә. Кәрим Тинчуринның «Американ» комедиясендәге милләтче Мусаның әхлакый яргылыгын һәм Александр Островскийның «Котырган акчалар» әсәрендәге сөйкемле Тилятевның рәхимсез ялганын оста ача. Шамуков халкыбызның мәдәни мирасын шулай ук Эдуардо де Филиппоның «Бәйрәм кичендә» спектаклендәге тыңгысыз купиялы, Гильермо Фигейредоның «Кулындагы тәкәббер Ксанов», Нурихан Фаттахның «Кул галиендәге Астыртын Актай», Генрих Боровикның «Канлы күләгәләрендәге ялгызлык хисе кичерүче клоун Бом» һәм башка үзенчәлекле образлар белән байыткан шәхес. Театрда эшләү белән бер үк вакытта Габдулла Шамуков 1933 елдан Башкорт сәнгать техникумында, 1946-69 елларда Казан театр училищесында сәхнә теле фәнен укыта. Җитди рәвештә тәрҗемә эше белән шөгыльләнә.
Александр Грибоедовның «Горе от ума» пьесасын, Эсхилның «Прикованный Прометей» драмасын, Шекспир, Мольер, Пушкин, Гоголь, Островский пьесаларын татар теленә тәрҗемә итә, шигырьләр, мәсьәләләр яза. 1944 елдан СССР язучылар берлеге әгъзасы. Балалар өчен язган әкият пьесалары Курчак театрларында куела. Габдулла Шамуков шулай ук актерларга багышланган биографик очерклар, теоретик характердагы һәм айрым язучылар иҗатын яктырткан мәкаләләр, Нақи Исәнбәткә багышланган зур фәнни хезмәт монография авторы. Нәфис сүз остасы буларак концертларда катнаша, радио һәм телевидениедә чыгышлар ясый. Тулы метражлы «Хәзинә» фильмында төшә. Ленин ордены кавалеры. 1981 елның 21 декабрендә Казанда вафат була. Яңа Бистә зиратына җирләнә. Казанда ул яшәгән йортка мемориаль такта куела.